Siz yanılıqlar çağrılışın qarıyısız, studiyada Alina Valiyeva, isenmisiz? Прививканың бірінші компонентін қойушылар саны планның 65,4% тәшкил еткен. Ел күнлерінде вакцинация пунктларында ажиотаж булмады. Қар, яңғыр, юлларда бузлауық, коммуналь хезмәтләр кышкы эш режимына күчте. Эшләр актив алып барылам, төзүчеләр декабрь азагына реконструкция эшләрен төгәләргә тиешләр. Шартлау булган йортта эшләр кайсы этапта. Статистика белән танышыйк. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 270 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шоуда коронавирусның тагын 21 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 15 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 34188 очрагы билгеле. Аларның 27017се терелгән, 46сы узган тәүлектә. COVID-19-дан прививканың бірінші компонентін планның 65,4% қойғаннар атна дәуамында вакциналаштыру пунктларында ажиотаж күзәтілді. Әмма ял көннәрендә прививка ясарга теләүчеләр азрак иде, дип билгеләде шәһәр мэры Наил Мәгъдиев. Бу атнаның бірінші эш көнендә мобиль пунктларда хәлләр ничек тора, коллегам Лилия Гатина ачыклады. Хәзерге вакытта медицина учрежденияларына мөрәҗәгатьләрнең дәрәҗәсе тотрыклы югары дәрәҗәдә кала. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә яңа коронавирус инфекциясының лаборатория расланган 4817 очрагы теркәлгән. Соңгы тәүлек эчендә шулда 21 авыру теркәлгән. Касаемо лиц, находящихся на госпитализации, порядка 70% это лица старше 60 лет на сегодняшний день. Но Наиль Габарович хотел сделать акцент, что молодые также болеют тяжело, поэтому вакцинироваться необходимо. Всем необходимо вакцинироваться. И старше 60 лет, и младше 60 лет вакцинация необходима. Авыручылар саны кимеми, ләкин прививка ясарга теләүчеләр барыбер аз. Вакциналаштыру пунктларында ажиотажны узган атнада билгеләп үттеләр. Әмма ял көннәрендә прививка ясау кампаниясе әкрен барда. Мы подошли как раз к 12 часам, чуть пораньше. Быстро люди, очередь быстро образовалась, а так быстро все идти вакцинироваться, потому что в любом случае без вакцинации нас не пустят на работу, и мы не сможем продолжать дальше, отстранят. Переболела 2 года назад, плохо было мне, я не хотела, дома сидела уже, но у меня Аллаха, прошло нормально. Но сегодня решила уже вакцинироваться, все болеют, у нас на работе тоже вакцинируются люди. Удобно, сегодня просто не работаю, выходной, вот буквально пришел, там заполнил анкету, зашел, сделал и все, даже минут 5-10, наверное, все заняло. Шәһәр мэры Наиль Мәгъдиев шәһәр халкын ял көннәрендә вакцинация үтәргә чакырды. Суббота-воскресенье 2 выходных дня у большинства наших граждан, жителей нашего города, понимая, что в это время очередей практически нет, разумный человек, отдохнув, отоспавшись после рабочей недели, прогуливаясь куда-то с родными и близкими, идя в кино, в торговый центр, на прогулку, может, если он существо разумное, зайти в поликлинику и сделать прививку. Так? Без всяких проблем. Без стояния очередей, без ворчания в очереди. Вот очередь, вот опять. Но еще раз говорю, нашим медицинским работникам ноги нужно поклониться. Исегезгә төшерәбез мобиль пунктлардан тыш вакцинаны шәһәрнең барлык сырхауханәләрендә шул исәптән ял көннәрендә дә алырга мөмкин. Хәзерге вакытта 214 меңнән артык шаулы кеше яңа коронавирус инфекциясыннан прививка ясаткан. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Машина йөртүчеләрне контролерларга әйләндерергә ярамый. Шулы мэры Наиль Мәгъдиев бу атнада транспортта QR-кодларны тикшерү схемасын эшләп чыгарга бурыч куйды. Яңа чикләүләр республикада катлаулы эпидемиологик ситуациягә бәйле 22 ноябрьдән QR-кодлар системасын кертү турындагы карар Татарстан хакимияте тарафыннан узган атнада кабул ителде. Хәзерге вакытта башкарма комитет, Роспотребнадзор һәм хукук саклау органнары кирәкле механизмнарны эшкәртәләр. Наиль Мәгъдиев кичә машина йөртүчеләр белән һәм хезмәттәшләреннән тикшерү схемасын эшләгәндә аларның фикрен исәпкә алуны сорады. Решение руководства республики, решение президента нашей республики Рустама Нургалиевича Минниханова не обсуждается, а исполняется. Есть решение оперативного штаба. Но к любому решению нужно подходить разумно. Но мы не можем сегодня водителя превращать в контролера. Так? У него совсем немножко другие задачи.
Qor, yağmur hem buzlauq kommunal xizmatlar qishqi ish rejimina ko'chdi. Dushanba ertasi sovuq bo'ldi, havo temperaturasi -12 edi. Yo'llarda buzlauq borliqqa keldi. Shahar qor yog'uga azirmi? Xabarchimiz materialında. Shahar prospektlari chista, ular bo'yicha texnika o'tdi. Endi buzlauq bilan sholli mashina yurtuvchilari o'z ish gollarida uchrashdi. Qish hali boshlanmagan birinchi qor aliga problema tug'dirmay, eng muhimi distansiyani o'targa kerak deydilar avtomobilchilar. Нет, пока проблем нету. А вообще видели спецтехнику, которая работает, дворники? Дворники работают, но пока спецтехники не было еще. Вроде в прошлом году все нормально было. Сейчас не знаю, пока снега нет. Ну, местная дорога плохо, очень плохо. То есть вот... Гололед, да, не чистили. Shaharni chistартудан тыш ремонтланган ишигаларына идарәче компанияларга территорияләрне чистартуда яңа алымнар кулланырга кирәк дип ассызыклады башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илья Зуев. Если позволять технике, трактористам убирать самостоятельно и не указывать на определенные их недостатки, то тот ремонт, который мы провели, потратили огромные суммы, миллионы рублей на это, за 2-3 года придет в то же самое состояние, в котором находится. В настоящее время у нас на дорогах работает 85 единиц уборочной техники и 90 дорожных рабочих. Обеспечиваем этими силами предприятия автомобильных дорог. Көтәргә вакыт юк, җәйге резинада йөрергә ярамый дип кисәтә дәүләт автоинспекциясендә. В городе Набережные Челны 28-летний водитель, управляя автомобилем Honda, на всех колесах которого были установлены летние шины, не выбрал скорость, обеспечивающую безопасность дорожного движения, и совершил наезд на бордюр, после чего совершил опрокидывание. В результате водитель от полученных травм скончался на месте ДТП. Согласно правилам дорожного движения, запрещено одновременно устанавливать ошипованные и неошипованные шины. Юхида автомобиль йөртүчеләрне игътибарларын юлга тизлеккә шулай ук җәяүлеләр кичү алдыннан тизлекне киметергә кирәклеген юнәлтә. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Җимерелгән йортта яшәүчеләр яңа елны үз фатирларында каршы алачаклар. 8-гә төшерәбез 25 октябрьдә 48-20 адресы буенча 5 картлы йортта газ шартлады. Гадәттән тыш хәл 2 кешенең гомерен өздем, тагын 3 кеше җәрәхәтләр алды. Берничә дистә кеше эвакуацияләнде һәм күчерелде. Тикшерүләр нәтиҗәсендә хакимиятләр йортның җимерелгән өлешен торгызырга карар кылган, эшләр актив алып барыла. Төзүчеләр декабрь азагына кадәр реконструкция эшләрен төгәлләр өчен көн буе эшлиләр. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев шундый күрсәтмә бирде. Эш хәзер кайсы этапта, хәбәрчебез ачыклады. Төзүчеләр монтаж эшләре алып баралар, котларны ябалар дип хәбәр итте башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илмир Исхаков. На сегодняшний день работы на этом башне продолжаются, ведется перекрытие этажей. Начиная на этой неделе мы приступим уже часть отделочной работы, начнем на нижних этажах. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев йорт халкын яңа елга кадәр торгызырга тиешлеген искә төшерде. Шәһәр башлыгы фатирларны торгызып кына калмыйча, кирәкле барлык әйберләр һәм техника сатып алырга да вәгъдә бирде. Все, кто потерял мебель, бытовую технику, еще что-то, постельные принадлежности, мы полностью за счет города проведем закупку и бесплатно. Когда будут готовы квартиры, безусловно, передадим. Йортны реконструкцияләүгә хакимиятләр төзүчеләргә кирәкле детальләр әзерләүгә һәм материаллар сатып алуга аванс сыйфатында 10 миллион сум акча күчергән инде. Зыян күрүчеләргә килгәндә әлегә алар тулай торакларга күченгән. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Біздің есігізге төшерәбез коронавирус инфекциясы белән авыручылар саны арта. Прививка ясатырга ашыгыз, чөнки ул вирусны йоктырмас өчен иң ышанычлы ысул. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева. Сезгә уңышлы шатналар теләп сау булашам. Сәламәт булыгыз. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает весь спектр услуг на магнитно-резонансном и компьютерном томографах. Набережные Челны, 78 03 03.